Сентябрьнең 5-сеннән 9-на кадәр Казанда 19-нчы Халыкара мөселман киносы фестивале уза. Конкурс программасына тулы һәм кыска метражлы уен һәм документаль фильмнар тәкъдим ителә. Моннан тыш фестивальдә милли конкурс номинациясе эшләп килә. Быел фестивальдә нинди үзенчәлекләр булыр? Бу турыда чираттагы язмады. Халыкара җәмәгатьчелек мөселман киносы фестивале белән елдан-ел ныграк кызыксына. Катнашучылар һәм фильмнар саны да арта. Гомумән 714 заявка килде, 44 илдән. Һәм бу халыкара питчинг була бит әле безнең анда 20 илдән 144 заявка килде. Конкурста 52 фильм күрсәтелә, конкурстан тыш 60 фильм. Гомумән алганда 5 көндә без 112 фильм күрсәтәбез безнең тамашачыларга. Фестиваль ярдәмендә тамашачылар беренче тапкыр Сәгуд Гарабстаны, Бахрейн, Кувейт һәм башка илләрнең кино белгечләре төшергән картиналарны күрә ала. Чараның үз йөзе бар. Ул башка фестивальләргә ошамаган. Бу ел безнең бик күп ислам дине тоткан илләр катнаша һәм менә бүгенге көндә сәясәтне күздә тотып без инде күп кенә шул илләрне чакырдык. Әлеге кино фестиваль кысаларында көн сайын игелеккә, гаделлеккә чакырган 10-15 фильм күрсәтеләчәк. Ләйлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.